Bu dünya çempionatına birinci Tatarstan'da katnaşırga туры келді. Ondan soң Россия birinçiligine Kirov şehirinde buldu. Аны отқаннан соң енді миңа Южный Кореяда katnaşırga mümkünlük buldu. Her bir trenirovkada men 15 tonna temir көтерге туры келді. Шул темирлерni көтермесең, уңышлар булмаган булар иде. Молодец, ашкма. Вот, шулай чыгы. Хоп. Молодец. Ага. Акыртыңа, спокойно давай. Хоп. Газинов абый ул чемпион. Гибдан, шунавдан мен анавдан сокландым, шуның өчен мен гиб белән шөгыльләнә башладым. Мин үземнең чемпион булуыма ышанам.